Билдановлар элек-электән күпләп маллар асрый. Бүген дә савым сыерлары, бозаулары бар. Заманында егермеләп баш сарыклары да булган. Быелгы корбанга дип курдюклы сарыкларны күршеләреннән юнәткәннәр. Үзләренең малыннан садака биреп, шушы ятимнәрне, мохтаҗларны шушы Корбан бәйрәмнәрендә аларны шатландырып, аларга ризык биреп, һәм дә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга өметләнеп корбан чалабыз. Күңелләребезне йомшартырга, керләнгән күңелләребезне пакъландырырга ярдәм итә бу бәйрәм. Һәм дә үзебезнең киләчәктә малларыбызны Күбәйтергә Аллаһ Тәгалә мөмкинлек бирә. Садака биргән кешенең малы азаймый, ди Аллаһ Тәгалә. Билдановларның бер уллары һәм бер кызлары, биш оныклары бар. Корбан бәйрәменә бергәләп җыелу, күптәнге традиция. Оныклар әби, бабай янына кайта башлаган инде. Кунакка кайтабыз әбигә, бабайга, җомгага җөрибез бабай белән. Намаз укыйбыз. Ирле-хатынлы Билдановлар соңгы дүрт елда ислам диненең барлык кануннарын үтәп яши. Биш вакыт намаз, оныкларга үгет-нәсыйхәт бирү, дини бәйрәмнәрне зурлап уздыру, мохтаҗларга ярдәм итү, гаилә кыйммәтләре шуннан гыйбарәт. Бәйрәмгә балалар үзләре дә шатланып, әзерләнеп кайталар. Оныклар көтеп тора шулай. Алар да бабалары белән мәчеткә йөриләр, малайлар. Кызлар инде өйдә коймаклар пешереп, көтеп торабыз аларны мәчеттән кайтканнарын. Быел Корбан бәйрәме җомгага туры килә. Районның барлык мәчетләрендә дә гает намазлары укылачак. Шулай да тәртип үзгә. Иртәнге намаз ике сәгать 16 минутта. Корбан намазларына без җыелабыз сәгать дүрттә унбиштә. Иншалла, ул намазның башы. Инде алданрак кирәк килергә. Сәгать өч тә 45тә якынлыча без хөтбәләр, вәгазьләрне башлыйбыз бит инде. Килергә кирәк үз намазлыгың белән, маска ниләре белән, бияләй белән, перчатка белән бит инде. Һәм намазларны, иншалла, без укыячакбыз мәчетләрнең йортларында. Сәгать бишенче яртыдан корбан чала башларга мөмкин. Корбан гаете өч көн дәвам итәчәк.